Хайырлы күн мөхтәрәм телевизор караучылар. Декабрьнең 23-сенә туры килгән изге җомга көнендә сезнең белән туры эфирда мин Назым Сәфәров булырмын. Бер артлы килгән зәхмәтле ширләр, мобилизация, ашыгып күченүләр җәмгыятьтәге күңел төшенкелеген тагын арттырды. Бетәбез дип сөрән салучылар арабызда гадәти күренешкә үрелеп бара. Ләкин шундый заманда да әлеге йогышлы авыруга бирешмичә, бер генә бирелгән гомерне үкенмәслек итеп үткәрергә кирәк дип ашкынып яшәүчеләр дә бар шөкер. Шундый кешеләр яши торган авылның бер вәкилен без бүген үзебезнең студия кунак итеп чакырдык. Рауил Рәсим улы Галимуллин 1986 елның 10 майында Балтач районының Бирбаш авылында туа. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казандагы Аграр университетының урманчылык факультетына укырга керә. Авылына кайтып үзе эшен башлый. Кулыннан эш килгән егетне авылдашлары депутат итеп сайдылар. Җирлек башлыгы итеп күрсәтәләр. Рауил хатыны Гөлназ белән 2 ул үстерәләр. Хайырлы көн, Рауил. Шундай Ирактан, иртә таңнан редакциягә килүегез өчен вакыт табып рәхмәт беренчедән. Икенчедән, чыннан да тик торганга чакырмадык сезне. Менә әйткәнебезчә, бетәбез дип әйтүчеләр бар, яшибез дип яшәүчеләр бар. Менә сез яшибез дип яшәүчеләрдән. Бер башына инде без аны беләбез, ишетә беләбез. Гадәттә без теге алга киткән уңышлы татар авыллары турында сөйләгәндә, читтә яшәүче авылларны күбрәк күздә тотабыз. Шардан яки анда башкасын күз алдында тотабыз. Ләкин бу очракта Казаннан 115 хәтерем ялгышмаса, чакрым гына ераклыкта урнашкан Бирбаш җирлеге нәрсәсе белән аерыла. Ничек сез шундый булдыгыз дип әйтмәкче булам. Бүген шул сүз шул турыда булырга тиеш. Хәерле көн, изге җомга көннәре белән сезне хөрмәтле Назым абый, хөрмәтле телевизор караучылар. Инде Бирбаш авылын инде бүгенге көндә дан тоткан көрәшчеләре белән, үзенең тырыш халкы белән, үзенең Җәлил хәзрәт Фазлыева белән дан тоткан авыл бит безнең шулай бит. Үзенең күркәмешләре белән дан тотабыз. Аллага шөкер, әле бүген авыл яши, без шуңа сөенеп, менә сезгә үзебезнең сөенечләр белән, эшләгән эшләр белән уртаклашырга дип сез чакыргач, куанып, сезгә рәхмәт әйтеп килдек. Шуннан да теге авылга шамаган әлбәттә, ләкин менә шундый шаңгы юлы, яктыртылган шаңгы юлы булган, эме, үзенең парк дип әйтә алабыз инде без аны, эме. Шуннан соң иш музее гына булган, бер авылда иш музей булган, ул андый авыллар юк дәрәҗәсендә инде. Менә нәрсәдә аның төбе хикмәте? Төбе хикмәте бу әлбәттә халык белән уртак тел табып, бергә бердәмләшеп яшәүдә. Бергә кеше эшләгән эш түгел инде. Юк, бу җирлек башлаучыдан эш түгел. Әлбәттә халык белән, менә сез шаңгы трассы дип әйттегез. Бу шаңгы трассының тарихы моннан 3-4 еллык безнең шүплек баскан, әрәмәлек баскан, инде кеше үтеп йөрергә куркыныч булган куаклык арасында километр 1 гектардан артык җирне без чистартырга уйладык. Монда шаңгы трассы дигән фикер юк да безнең башта. Biz bunu күз алдына килгән бердәмлек белән, халык белән 58-ләр, 60-лар кеше җыеп, без моны бер ай чистарттык. Бу авыл уртасыннан башкаларга, менә телевизор караучыларга аңлашылсын өчен, авыл уртасыннан үтә торган елга бу сезнең, әйе? Бер елгасы. Без авылны 2-гә бүлеп узатырган. 2-гә бүлеп узатырган. Безнең ул бер елгасы шул Бирбаш битне бер елгасы сүзне ала. Бер елгасы башланган урын дигән сүз. Башланган урын, әйе. Шушыны чистартудан башладык. Инде рәхмәт, халык аңлап алды, күтәреп алды. Каршы әйтүчеләр дә бул нәрсәгә инде ул башкарып чыга алмассыз дип. Ләкин без моны башкарып чыгып, үзебезгә ышанып эшләгән вакытта иганәчеләре безнең берсе үзебезнең авылдан чыккан бер егет кайтып төште дигән, безнең яңадан да порох истеп безгә, дары истеп, әйдәгез, шушы елганы чистартасы икән, монда яктыртылган шаңгы трассы эшибез диде. Идея шунда килде инде. Идея шунда килде. Эшләгән вакытта. Әйе. Ул фикерне хуплап, biz инде аны шаңгы трассасы ясак кеше йөрер микән, нишек? Ансы да барып килгән, ясап куерсың, әйе. Әлбәттә, әлбәттә, кеше моңа бит акчасын сарыф итә. Монда бит халыкның, монда яшәгән халыкның күпме кеше кергән, шулай бит. Әйдәгез әйтәм, беренче елны сез безгә шаңгы трассаны таптар өчен кар машинасы дип әйтәбез татарча. Карта җир итгән, әйеме? Син аткан алып бирегез. Алып бирде, таптыйбыз, кеше килә, төшәбез, из бар, балалар.
Инде шундан соң фикер туды, әйдәгез 2 километр озынлыктагы яктыртылган чаңгы трассасы булдыра дигән. Аллага шөкер, без моны эшләп чыга алдык. Әлбәттә, аны җирлек башлаган эшләп чыга алмый. Әйткәнчә, монда иганәчеләр, монда халык, монда активистлар авылдан. Һәм бу көндә безнең анда көндәлек, менә кич белән төшсәк тә ут янып тора. Инде кич белән генә 30 кеше саныйбыз без анда чаңгыда йөргән. Әле монда бит көндез ут яктыртылмаганда да мәктәп балалары, балалар бакчасы балалары чаңгы белән шөгыльләнә дәресләрдә. Бу безнең өчен, авыл өчен кичкә генә, авыл өчен шундый зур вакыйга булды. Һәм шуннан соң эшләгән дәврдә килә бит бу фикерләр. Нәрсәгә алынасың, нәрсәгә күңелеңне саласың, әгәр дә ул изге эш була икән, әгәр дә ул кирәкле эш була икән, аны башкарып чыгып була. Аллаһка тапшырасың да. Кеше дә аңа шулай икән. Аллаһка тапшырасың да тәвәккәл итсең. Дөрес, аның кутырлары күп була. Аның өчен йөрәктә урта, аның өчен борчыласындагы кичтә бетеп китә кайвак. Кичтә бетеп китә, безгә нәрсәгә микән бу дип тойсың. Әмма ләкин шунда балаларның шөгыльләнгәнен, авыл халкының шөгыльләнгәнен күрсәк, ул инде яңадан да көч бирә безгә. Сезнең авылда мин тагын бер нәрсәгә шаккаттым, 14 чишмә бар икән. Ул кадәр чишмәгә авылларны мин бик сирәктер дип беләм, булган җирдә дә. Һәм әле ул теге чишмә ул булган микән? Чишмә битендә Аллаһ Тәгалә тарафыннан тиеп чыга да шунда име, ул агып ятырган микән? Сез аны халыкка яраклы иттереп, алырлык иттереп, матур иттереп, зауык белән әле шуңа бизеп тә куясыз икән, име? Монда да шул авыл халкы белән бергә эшлисезме? Монда чишмәләрне төзекләндерүдә инде үзем бит авыл җиренә бик үтеп кергән кирәкле программаларның берсе үзара салым программасы шулай бит. Сен ишетеп беләсең инде, шәһәр халкына кыргый булса да, инде безнең өчен бик зур этәргеч булды, име? Этәргеч. Күбрәк, то есть бер җыйган акчаны 4 тапкырлап кайтару. Күбрәк шул хисапка эшләнгән чишмәләр инде ул бар, әлбәттә ген менә иганәчеләр ярдәме белән эшләнгән чишмәләрдәген. Шуның белән без менә 14 чишмәне чистартып, бүгенге көндә һәрберсеннән су алырлык итеп, әле һәрберсенең суының анализын алып, һәрбер су эчәргә яраклы, әйбәт. Шушында моторлык өчен түгел, тормыш өчен, халык булашы өчен эшләнеп куелган чишмәләр бу. Менә монда күрсәткән фотолардан күренгәнчә, сезнең нәкъ теге шәһәр янындагы бистә шикелле, урамнарга асфальт салынган. Буларда шул нидән шул салым акчасына эшләнгән ничек программага кирдегезме, сүзегез үтәме дигәндәй. Үзара салым программасы әлбәттә халыкка бик кирәк программа булды ул. Мен менә ассызлыклап үтәсем килә. Аның бит анга халык та кирәклеген аңлады. Әле менә мин монда килгәндә дә кичә дә миңа берәү шалтырата, әле үзара салым акчасын җыя башламадыгыз, мин тапшыраммын инде. Юк әле без яңа елда соңга җыябыз дип аларга рәхмәтне әйтеп телефонны куйдык. Үзара салым программасы белән менә бәлки сезгә сәерәк булыр ул. Авылларда инде тыкрыклар калмады, кирәк булмый торган. Без һәрберсенә таш түшәдек, күперләр эшләдек. Менә Бөрбаш авылында без набережный башладык. Халыкка кирәкле булган беренче чиратта халык мәнфәгатен кайгыртып, халык белән сөйләшеп, киңәшләшеп шушы эшкә башкарабыз. Аннан соң әйтәле, Равил, сезнең Бөрбаш авыл җирлегенә эш авыл кредит белән, име? Алан һәм Бөрбаш сәрдегән, име? Менә гадәттә колхоз үзәге булганда да, авыл советы үзәге булганда да үзәккә бөтен әйбер килә, безгә теге ни калган принципы белән генә, теге калса кала, калмаса юк дигән принципы белән генә дигән нине ягъбайт белдерүчеләр юкмы башка авылларда? Аларда да шундый ук эшләр башкарыламы дип әйтмәкче булам инде. Әлбәттә инде ул теге үзәк буларак Бөрбашта эш күп башкарыла безнең. Зур авыл буларак та инде, авылның да иң зурысы бит инде. Урта мәктәптә монда бит. Шулай бит. Әмма ләкин без менә Бөрбаш сәрдәгәне алган авылларында онытып бетерәбез дип әйтә алмыйм. Шул Бөрбаш сәрдәгәндә быелгы елны без Нуризә чишмәсенә яктырттык без аны. Хәзер менә тауга яктырткычлар куеп, балалар йөрсен, шөгыльләнсен, халык йөрсен, күрсен дип шундый матур эшләр эшләдек. Инде Сәрдәгән авылында быел 10 миллион артыкка о сетевая компания ярдәме белән электричестволарын алмаштырдык. Бу безнең бик зур проблема иде. Анда менә безнең 3 авылга 1000нан артык мөгезләр төп бар. Шука маласырыйлар. Көндәлек 4 тонна ярым сөт издеп айтып бара халык. Үттерәк. 3 авылга төрәкчә. Һәм безгә Сәрдәгән авылыннан гел керә инде халыктан зарлану аппаратларны ялгый алмыйбыз, ут начар дип. Быелгы елны без шушы сетевая компания ярдәме белән, алар рәхмәт ясын, Шайховичка. Ул безнең авылга менә быелгы елны 2 тапкыр кайтып китте. Безнең эшләр белән танышып,
үзенең фикерләрен җиткереп, безнең эшләрне зур итеп бәяләп, шушындай программага кертә алдык. Инде Алан дигән авыл үзенең тырыш халкы белән, үзенең матур табигате белән урман арасында урнашкан Алан дигән авылыбыз бар безнең. Менә 23 елда Алла бирсә мәктәп детсад комплексы эшләнә анда. Инде ул безнең олы юлдан дип әйтәбез инде, 10 километр читтә урнашкан. 2 елга бүлеп, менә 4 километр асфальт эшләнде. Киләсе елга дәвам итү дигән теләкләр бар. Ул авылларда буш калмый. Кергән программаларыбыз бар, аның барысында әйтеп тә бетереп. Аннан соң бит инде ул шуннан да идея теге тәртип сала башласаң, бер җирдә тәртип салсаң, икенче җирдә сорап тора, әйме? Шуңа күрә монда бер башны гына тәртипкә салып, башкаларын читтә калдырып булмый торгандыр да инде, әйме? Тормышта да шулай. Анда хал эше бит. Сезнең хәтерем ялгышмаса 2нче елны эшлидер, ул пансионатыгыз бар, әйме? Читтән балалар, ир балалар өчен пансионат. Дин сабаклары укытар өчен, әйме? Тәрбияләр өчен. Үзегезнең авыл балаларда дин сабакларын алалармы? Җәлил хәзрәтнең тырышлыгы турында дип әйтәм инде бу. Җәлил хәзрәт дигән фактор безнең авылда, безнең җирлектә, безнең районда, гомумән Татарстанда инде ул зур казанышка ия булган хөрмәтле кеше. Аның безнең теләсә инде ишек ачырга сәләтле исем инде ул. Безнең белән чынлап та горурланабыз. Ул рәхмәтебезне җиткерәбез. Безнең авыл өчен бик күп иң күп эшләгән шәхесләрнең берсе. Алла рәхмәт ясасын аңа. Шуларның ярдәме белән бездә бит инде 2009 елда ир егетләр өчен пансионат ачылды. Бу пансионат үзегезнең авыл кешеләре өчен түгел бу, әйме? Юк, монда бөтен Россия буенча киләләр монда. Монда килдән электән түгел, анда бер урынга 5 кеше дә вакыла. Сайлап балалар. Сайлап балалар математикасыннан, татар теленнән, рус теленнән имтиханнар биреп. Бу чынлапта безнең авылыбызның теге үзәгендә урнашкан булган пансионат, менә шунда яшәгән балалар дагы шуның кадәр авыл халкына якын булдылар. Алар каникулга китә икән, авыл бушап кала. Бер эшенә әйләнделәр, әйме? Әлбәттә. Әлбәттә. Алар белән исән яшәбез, сөйләшәбез, алар бөтен ашыгалар. Анда тәрбиядә бик көчле бара. Анда бик яхшы тәрбия. Анда мен аларга әйтәм инде, отпуска бирсәләр, мин сезгә бер атна ялга төшерим дип. Бер атна ял итеп кайтам. Күңел ялтыган җире. Анда үз эшенең осталары эшли. Бу пансионат безнең авыл өчен теге бер нур өстенә нур булды. Аның өстенә бит әле анда 12 кеше эшли. Авыл халкына эш урыны бит бик зур әйбер. Әйе. Шушындай пансионат булу безгә. Һәм алар үзегезнең мәктәптә укучы балалар да күрәләр бит инде. Аралашалар, ул бит инде тәрбиянең дәвамы дигән сүз. Аралашалар, уйныйлар, мәчеткә шуларга ияреп төшәләр, дин сабаклары алалар. Ул бөтен яктан да безнең өчен зур бүләк булды. Һәм бер әңгәмәсендә Җәлил хәзрәт булай ди, әлбәттә шәһәрчә яшибез ди, нидә бөтен нәрсә уңайлыклар булган шәһәрдән ким түгел, шуннан да күренә ул тормыш барышында. Ләкин шундый традиция да бар ди, менә сез үзегездә шундыйлардан берсе була инде, гаиләдә яшь буын белән ул буын бергә яшәргә тиеш ди. Менә шулай булганда гына тәрбия һәм буыннар алмашы дөрес булырга тиеш ди. Менә бу кыйын түгелме? Чөнки сез дә бит яшь кеше, университетта укыган, шәһәргә калу мөмкинлеге булгандыр. Хатыны кызында теге авылда калам дигән фикере шунда ук килде микән? Менә ничек сайладыгыз? Авылда калуыгызның үзенә күрә тарихы дип әйтмәкче булам. Мин тумыштан ук авыл кешесен. Граммада башыгызга кертмәдегез, әйме? Мин кирип тә караган шәһәргә дөрес тәкъдимнәр ясадылар, эшкә килергә чакырдылар, матур зарплата бирәбез диттеләр. Бер чатта җәй хәзер бу сүз белән теге 100% килешәм. 100% килешәм. Хатынымдагы җәмәгатемдәге йөргәндә үгендә теге тәкъдим ясаганда мен әйтәм, Гөлназ, мин авылдан китә торган кеше түгел. Әтиәни белән торасы кеше. Төбертә яшибез. Алайган түгел, ул вакытта бездә әби дә бар иде. Әйтәм, менә син 2 бием белән торачаксың. Шуңа әзерләнеп кил дип тәкъдим ясадым инде. Ул дөрес, бәлки тәрбиясе дөрес булгандыр. Ул бер сүз каршы килмәде. Риза дип, шулай дип яши башладык матур итеп. Әмма ләкин бит карагыз әле. Бу бит татар халкының традициясе. Төбертә шу. Моны безнестәге гөл кимчелекләрне күрсәтәбез. Моның уңайлыклары бик күп. Әтиәни карамагында, әтиәни белән бергә аларның дугаларына түгел, аларның рәхмәтләрен дә алышыбыз. Шулай бит? Төп йортта. Һәм шул балаларга сеңдерәсез, әйме? Әле балаларга сеңдерәбез, безнең балалар әби бабай үлеп торалар. Безгә каранды катырыр тараларны. Алар һәр вакыт тәрбиядә. Мин үзем иртә белән китәм, соң кайтам. 8-9 мин кайту вакыты. Мин аларны тәрбияләп бетә алмыйм инде, бала чаганы шулай бит. Алар әби белән бабай тәрбиясендә.
Инде без шулай матур итеп, мин Алла рәхмәте, Аллаһка шөкер, Аллаһка мең шөкер, мин шушы тәрбиядә үскәнемә һәм бүгенге көндә төп йортта яшәвемә. Без бу төп йорт дигән традицияны, бу авылда калу традициясын, моны без улы балаларга түгел, төпчек бала бит калырга тиеш. Төпчек малай бит нисә булса да әти Язылмаган закон бу. Язылмаган закон бит авылда. Менә бу нигез димәктә, менә бу алда сезнең алда бик саллы китап ята. Шул турыда берничә сүз әйтсәгез иде. Бу яңа гына табадан төшкән китап. Безнең Саклагыз нигез ташым дигән бер баш авыл тарихы. Моны Бу яшәү принципы сезнең, әйме? әйе, моны җыламыйча, моны көлмичә укып булмый. Бу искиткеч яхшы китап килеп чыкты. Инде китап язарга бүтән авылда тотына икән. Әлбәттә, иң беренче чиратта үзегезнең авылдан чыккан кеше язарга тиеш аны. Күңел аша үткәрер, йөрәк аша үткәрер. Әлбәттә, Лилия Нурмөхәммәтова дигән журналист язды буны. Монда бүтән мәгълүмат бар. Монда искиткеч китап булып чыкты. Бүгенге көндә кемгә шалтыратып хәлен сорасаң да, Раул китап укып яза диләр. Зур рәхмәт аларга. Ләкин мондый эшләр бит иганәчеләсеңә булмый. Менә шу китап бастырырга безгә 2 миллион артык акча кирәк булды. Безнең бит яңадан бер дәүләт программалары, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә дәүләт авылга борылды. Нәсәби бәйсәләр авылга борылды. Безнең бер баш җирлегендә генә менә быелгы елны гына 8 объект эш барды. Ул бик күп бит. Шулай бит. 9 миллион 960 меңлек яр буен ныгыту, 55 миллионлык клуб ремонты. Әмма ләкин дәүләт килгәнгә карап без иганәчеләр белән эшлибез. Менә шу китап бастыруда безнең иганәчеләр бик булышты. Менә соңгы 4 елда гына без 16 миллионнан артыклык иганәчеләр белән авылыбызга, авылларыбызга яңаш кертә алдык. Быелгы елны клуб алдында 8 миллион 500 мәсьәлә әйтеп киттегез. 3 музей комплексы, парк, 8 миллион ярым ачыкта иганәчеләр белән эшләдек без аны. Яктыртылган чаңгы трассалар дип әйттегез. Аның өстенә мәчет манарасы миллион ярымлык матур итеп эшлән алдык без. Балалар бакчасының бер як китәсе күңелгә ошамыйды. Аны 134 миллион белән, 134 мең белән эшләп чыга алдык. Без иганәчеләр белән дә матур итеп эшлибез. Һәм форсаттан файдаланып, мин иганәчеләргә мәдә авылыбызның шулай ук менә иң зур иганәчеләр берсе Нияз Рафилулла Галимуллин, Илдар Абый Галимуллин, Абдулнур Абый Хусайновлар, Алмаз Абдурафович Хисамутдиновлар, һәрберсе авыллар өчен йөртән егетләр. Җәлил хәзрәт. Маллары бәрәкәтле булсын дип әйтергә кирәк. Биргән кулай кармый әлбәттә. Кызганычка каршы тапшыруыбыз азагына якынлашты. Марсель Прус соруларына күчәбез. Раул, синең төп сыйфатың үзеңнең? Үҗәтлек. Үгез без оларга хас үҗәтлегеме? Кирилек. Әйе. Иратлардагы сез югары бәя иткән сыйфатлар. Татар халкында, татар халкы иратынан әйтәм, көч үз сүзендә тору. Һәм Хатын-кызларда? Хатын-кызларда хөрмәт. Иреңә хөрмәт, семьяга хөрмәт, иреңнең туганнарына хөрмәт. Синең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет бүгенге көндә 2 балам, җәмәгатем, әтиәни, туганнарым. Тормышта син иң сөймәгән нәрсәгез? Алдау сүзендә тормау. Рәхмәт, һәр вакытта шулай ихлас булыгыз, эшләрегез уң булсын, исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Алга таба очрашулар насыйп булсын. Амин. Бәхетне берәүнең дә тотып караганы юк. Ул мизгел, күңел түрендәге хис, рухи халәт диләр. Аны кеше үзенең яхшы гамәлләре белән үзе тудыра. Шундыйлардан булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.